22 гыйнвар жомга күн чыгарылышыбызны атна информацион программабыз белән башлап җибәрәбез. Студияда мин Райла Галявин эшлим. Исәнмесез. Иҗат төркеме белән бергәләп без сезгә район тормышында булган вакыйгаларны яктыртырбыз. Иң элек мөһим темалар турында кыскача. Саба районы архивында материаллар 1929 елдан саклана башлый. Бу тармак эшчәнлеге белән Россия Федераль архив агентлыгы җитәкчесе Андрей Юрасов танышты. Яңа елның тәүге яңа биналары сафы тулылана. Олы шуңарда административ бина һәм зур ремонттан соң мәдәният йорты ачылды. Районыбызның иң өлкән кешесе Уют авылында яши. Хәкимә Әби Закирова 104 яшел тутырды. Россия Федерациясы Эчке эшләр министрлыгының Саба районы бүлеге шушы көннәрдә узган 2020 хезмәт елына хисап ясады. Нигездә Саба районы полициясы куелган бурычларны максатчан үтәүгә ирешкән һәм республикада җинаятьләрне ачу буенча иң алдынгылар рәтендә. Бүлек җитәкчесе Васил Исмәгыйлев район җитәкчелеге һәм хокук саклау органнары вәкилләре катнашында җыелышта шулай дип белдерде. Тулырак киләсе хәбәребездә. 2020 елда халык иминлеген булдыруны тәэмин итүгә багышланган йомгак ясау утырышында район башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Саба районы бүлеге җитәкчесе Васил Исмәгыйлев еллык эшчәнлеккә анализ ясады. Аның сүзләренә караганда, ел дәверендә район биләмәсендә 199 җинаять теркәлгән. Җинаятьләр дәрәҗәсе буенча Саба районы республикада имин төбәкләр исемлегендә. Кызганычка каршы 2020 ел без уйлаганга караганда бераз авыррак килеп чыкты. Чөнки коронавирус инфекциясы авыртуы барлыкка килде һәм без хайран гына кешеләрне шушы инфекция белән, шушы авырту белән профилактикага багышладык. Шулай була карамастан инде без үзебезнең төп бурычларында матурлап итеп башкара алдык. Дәүләт дәрәҗәсендә, үзебезнең җәмгыять республика дәрәҗәсендә узган зур гына мероприятиялар, ул да булса менә конституция үзгәреш кертү, Татарстан президентын сайлау буенча хайран гына эшләр башкардык һәм анда безнең хезмәткәрләр матурлыгын әйтеп үзләренең хезмәтләрен башкардылар, җәмәгать тәртибе бозылмады дип әйтәсем килә. Шулай ук инде менә төп бурычлар безнең үзегез беләсез инде, ул да булса җинаятьчелек белән көрәшү, җинаятьчеләрне булдырмау, булган җинаятьләрне ачу, җинаятьчеләрне эзләү, җәмәгать тәртибен саклау. Менә безнең төп бурычлар менә шушы. Бу өлкәдә дә матур гына итеп башкарып, үзебезнең хезмәтебезне матур нәтиҗәләр белән тәмамладык елны дип әйтәм. Әгәр дә инде районыбыз буенча карыйбыз икән, барлыгы 199 җинаять теркәлде. Быелгы елда бераз гына ул артыграк, әмма ләкин ул профилактика җинаятьләр саны буенча гына артты дип әйтәсем килә. Аның ачылышы начарту ул 87 һәм 5%. Бу республикада иң зур күрсәткечләрнең берсе. Инде җинаятьчеләрне эзләү буенча да матур гына хезмәтләребез бар. Гомумән безнең эшләребезнең нәтиҗәсе республика дәрәҗәсендә яхшы һәм Татарстан министрлыгы шулай үзебезнең район җитәкчелеге Рәис Нураевич куйган бурычлар мин тулысынча үтәлде дип әйтә алам. Шулай да 2020 елда районда кыйнау, үтерү белән янау, урлау, законсыз миграция фактларының артуы күзәтелгән. Ә менә талау, явыз ният белән кеше сәламәтлегенә зыян салу, милек үзләштерү кебек җинаятьләрнең җәмәгать урыннарында кылынган җинаятьләр санының да кимүе күзәтелә. Шунысы куанычлы, үтерү, көчләү, хулиганлык гамәлләре бөтенләй теркәлмәгән, балык булмаган балалар арасында да тынычлык хөкем иткән. Шул ук вакытта интернет челтәрендә һәм элемтә чыганаклары аша мошенниклык һәм урлау очраклары да игътибар үзәгенә алына. 12 айга районда шундай 17 җинаять эше теркәлә. Икътисад өлкәсендә 43, законсыз утлы корал әйләнеше белән бәйле 4, наркотиклар әйләнешенә кагылышлы 1 җинаять кылынган. Аларның эше хәзер судта. Гомумән җинаятьләрне ачу 87,5% тәшкил итә. Хисап тотучырына районыбызда 21 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Шуларда 5 кешенең гомере өзелгән, 22 кеше төрле тән җәрәхәтләр алган, 1 бала имгәнгән. Юл һәлакәтләренең берсе җәяүле, калганнары машина йөртүчеләр гаибе белән килеп чыккан. Шул саннар эчендә үк 1 бала катнашындагы юл һәлакәте дә теркәлгән. 2019 елында 20 ДТП булган иде. Аларда 24 кеше имгәнде, 1 үлү очрагы булды. Шулай итеп авариялар саны 5%-ка, үлем җитен 5 тапкырга артты. Яраланучылар саны 8%-ка кимеде. 2018 елга күз салсак, ул елда 22 ДТП булган, аларда 7 кеше гомер өзелгән, 20 кеше төрле тән җәрәхәтләр алган. Кешеләр күп зыян күргән. Юл транспорт хәрәкәтләрен китереп чыгарган сәбәпләр ул нигездә тизлекне арттыру, маневр ясау, каршы як полоса ачу аркасында килеп чыга. 2020 елда районыбыз юлларында барлыгы 20518 административ хокук бозуу очраклары ачыклады. Шуларның Юхидин район бүлекчәсе хезмәткәрләр участкалар белән берлектә 6198 ачыкладылар.
Юлларда юл транспорт хәрәкәтләре киметү максатында авария килеп чыккан урыннарда кордон инфотаралар комплекслары куелды. Әлеге Прибай район юлларында 14320 тизлек режим бузу ачыклады. Ишкен хәлдә руль артында 87 транспорт йөртүче җаваплылыкка тартылды. Температураның еш үзгәреп тору, явым-төшемнәр, бураннар юлларда вазгыятендә үзгәртеп киеренке шартлар тудыра. Автотранспорт төлөө артында утырганда без буларны истә тотып, үзебезнең һәм юлда йөрүче башка кешеләрнең сәламәтлек һәм гомерен куркыныч астына куймаска тиеш. Шуңа күрә дә без автомобиль йөртүчеләренә игътибар булырга һәм сак булырга юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакырабыз. Автотранспорт белән идарә иткәндә тизлекне дөрес сайларга, кискен маневрлар ясамаска, аеруча каршы як хәрәкәт полосасына чыкмаска кирәк. Юллардан бигрәк тә торак пунктларда автотранспорт кына түгел, җәяүләр дә хәрәкәт итә. Шуңа күрә дә без аларны хаклы рәвештә юл хәрәкәте катнашучылар дип атыйбыз. Каталык һава шартлары сездән дә уяулык сак булуны сорый, хөрмәтле җәяүләр. Светофор сигналларына игътибар итеп, юл аркылы бары тик яшел янганда махсус урыннарда чыгарга кирәк. Янәшәгездә балалар булса, аларны кулларыннан җитәкләргә унытмагыз. Хөрмәтле автотранспорт белән идарә итүчеләр, җәяүләр, һәрвакыт бер-берегезгә игътибарлы булсагыз һәм ихтирам күрсәтсәгез иде. Хәерле мин юллар сезгә. Саба эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләренең эшләре республика күләмендә яхшы бәяләнә һәм алар алдынгылыкны бирмиләр. Бу исә районда иминлек хөкем сөрә дигән сүз. Алга таба да личный составка җинаятьләрне булдырмауга, көч куеп эшләргә дигән бурыч куелды. Атна информацион программабызны алга таба дәвам итәбез. Кичә 21 гыйнвар көнне район биләмәсендәге юлда зур юл фаҗигасы булды. Кызганычка үлемнәр дә бар. Шуның уңайдан бүген студиябызга район ЮХИДИ бүлекчәсе начальнигы Марат Гаязовны дәштек. Марат Митхатович, исәнмесез? Хәерле кич. Ике басу арташ юлында транспорт хәрәкәте турында тулырак мәгълүматлар җиткерсәгез иде. Сәбәпләр нидә? Дөрестән дә кичә районыбыз юлында зур фаҗига булды. Ягъни 21 январ көнне 13 сәгать 23 минутлар тирәсендә Килдебәк Иксикшенмә юлының 11 километрында үндүкле машинасы белән идарә итүче водитель Renault машинасын узырга чыга һәм каршы як полосадан үзенең хәрәкәтен дәвам итә. Шулай ук аларның каршыннан барган була дорожный КАМАЗы кар эттереп бара торган. Әлеге КАМАЗдан чыккан кар бураны аркасында ул каршына килгән Renault Kia Sportage машинасын күрми, нәтиҗәдә ике машина бәрелә, ягъни юл транспорт хәрәкәте барлыкка килә. Әлеге юл транспорт хәрәкәтендә үндүкле модель белән идарә итүче водитель, аның артында утырган 6 айлык баласы урында ук үләләр. Шулай ук әлеге машинаның арткы сиденьеларында машина идарә итүче водительнең иптәше һәм әбисе була. Әлеге пассажирлар шулай ук ремень тапмаган булалар. Шул ремень тапмау сәбәпле ике пассажирга да авыр тән җәрәхәтләре килә. Үндүкле машинасында булган ике пассажир хатын-кыз район шифаханәсенә озатылды. Кызганычка каршы алган тән җәрәхәтләрдән 1946 елгы хатын-кыз шифаханәдә вафат булды. Икенче машина Kia Sportage машинасы белән идарә иткән водитель ремень таккан булу сәбәпле артык зыян тән җәрәхәтләре алмады. Ике машинада техник зыян килде. Үндүкле машинасы белән идарә иткән водительнең артта утырган пассажиры, ягъни иптәше, шулай ук бүгенге көндә авыр хәлдә аша үзәк шифаханәсенә озатылды. Марат Митхатович, менә шушы зур үлемнәргә китергән юл фаҗигасендә сәбәп булып куркынычсызлык кайышын эләктермәү кала. Шулаймы? Шулай, дөрестән дә артта утырган пассажирлар куркынычсызлык кайышларын тапмаган булалар. Шулай ук 6 айлык бала махсус люлькада булса да, әлеге люлька куркынычсызлык кайышы белән эләктерелмәгән. Шул сәбәпле алар урыннарыннан чыгып бәрелеп, төрле авыр тән җәрәхәтләре алалар. Менә сез әлеге мизгелләрдә безнең тапшыруыбызда катнашып, барлык руль артында йөрүчеләргә, пассажирларга тагы да бер кат ныгытып, кисәтеп әйтсәгез иде. Менә шушы иминлек кайышларының кулланылышы, аларның эләктерелүе турында. Форсаттан файдаланып, машина йөртүчеләр һәм пассажирлар мөрәҗәгать итәсе килә, куркынычсызлык кайышларын тагы бирсеннәр иде. Балаларын махсус урындыкларга утыртып, люлькаларга яткырып,
әлеге люлкаларына, орындықларына қорқынышсыздық қайышлары білән тағып ертсінлер еді. Қызмет практикасына көрінгенше әлеге ремень кішінің сәлемәтлігін сақлай, өлім жетімге кетірмей, водительдер тездікні арттырмайша, қаршы яқпаласы ашықмайша, юл еру қағидаларын түгел өтеп жүрсінлер еді. Марат Медхатович, сізге бүгінгі тапшырыбызға келіп, өзіңіздің мәліметлеріңізді жеткірген үшін рахмет айтабыз. Хөрмәтле телевизор қараушыларыбыз, Аллаһы Тәғәлә юлларда сакланганны саклармын деген. Шуңа күрә юлларда саклык кайышларын, иминлек кайышларын эләктереп йөрик, фаҗигаләрдән үзебезне үзебез саклыйк. Узган атнада Саба районына эш сәфәре белән Россия Федераль архив агентлыгы җитәкчесе урынбасары Андрей Юрасов килде. Ул Саба муниципаль архивындагы эшләрнең торышы белән танышты. Район финанс-бюджет палатасында булды. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Мәскәү кунагын безнең җирдә Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннеханов каршы алды. Район архивы җитәкчесе Альбина Сиражетдинова архивның оешу тарихына тукталып, документларның 1929 елдан 2017 елга кадәр саклануы турында сөйләде. Бүгенге көндә анда 162 фонд исәпләнә. Муниципаль архивлар Россия архив хезмәтенең нигезе булып тора. Бу хакта Андрей Юрасов журналистлар белән аралашканда әйтте. В вашем архиве, вашего муниципального образования, вашего района хранятся документы, которые отражают историю вашего края. Это очень важно. Документы хранятся начиная с 1927 года. И поэтому вот этот период истории района, он довольно полно отражен в тех материалах, которые хранятся в муниципальном архиве. Кроме того, ваши архивисты исполняют более 800 социально-правовых запросов ежегодно в среднем. Это довольно высокий показатель, учитывая, что работает в архиве всего 2 человека. А что такое социально-правовой запрос? Это социально-правовой запрос, ответ на который помогает людям получить пенсию, которую они заслужили за свой трудовой путь, получить социальные льготы, которые положены, и, соответственно, обеспечить, помогает людям их конституционные права. Поэтому каждый такой запрос, за ним стоит судьба человека. И архивисты помогают людям, соответственно, получить те льготы, то пенсионное обеспечение, которое они заслуживают. Поэтому такая миссия архива не только хранителей исторического наследия, тех документов, которые позволяют нам восстановить нашу историю, ее знать и помнить, но и помогают людям в их повседневной жизни, эта миссия очень важна. Татарстан Республикасында 2016-2020 елларда архив эшен үстерү дәүләт программасын реализациялау кысаларында ремонт эшләре уздыру өчен тиешле ярдәм бүлеп бирелгәннән соң биредә зур эшләр башкарыла. Ремонт ясала, 2017 елда мобиль стеллажлар урнаштырыла, 2018 елда тулысынча җилләтү системасы алыштырыла, кондиционерлар урнаштырыла. Архив хезмәтен үстерү планнары зурдан, аеруча Россия күләмендә башкарасы эшләр шактый. Задача максимального внедрения в нашу архивную отрасль, в нашу архивную жизнь информационных технологий, цифровая трансформация архивной отрасли – это одна из ключевых задач, безусловно. Поэтому многое делается, кстати, в Республике Татарстан в этом направлении. Мы сейчас очень активно работаем над созданием системы удаленного доступа к копиям архивных документов. Сейчас вносятся на федеральном уровне, готовятся соответствующие изменения в законодательство для того, чтобы пользователи могли не только прийти в архив и в читальном зале поработать с документами, которые в архиве хранятся, но они могли удаленно через информационно-телекоммуникационную сеть интернет воспользоваться научно-справочным аппаратом, который создан уже в электронном виде, которым можно пользоваться, и поиск там есть самый разнообразный, но и получить доступ к копиям архивных документов. Не обязательно, например, если документы хранятся в московских архивах или петербургских архивах, нужно будет ехать туда, а можно будет через интернет такой доступ получить на своем рабочем месте или дома за своим рабочим столом. Вот это вот одно из важнейших направлений. Саба архивы киләчәк архивы бүгеннән башлана проектында катнашып сканерлы булды. Бүгенге көнгә 806 саклау берәмлеге цифрлаштырылган. Шушындый конкурста кабат 2019 елда катнашып оргтехника һәм күргәзмә өстәле өчен 280 мең акча алына. Бүгенге көндә Россия архив хезмәте пенсия фонды белән цифрлаштыру буенча актив эш алып бара. А это значит позволит нам сделать таким образом, чтобы гражданин обратился один раз за свои пенсии
не нужно будет идти ни в какой архив. Уже сейчас количество обращений в архив сокращается, потому что мы такое взаимодействие с пенсионным фондом расширяем ежегодно, мы отлаживаем все больше и больше его. Обращается гражданин, дальше пенсионный фонд рассылает запросы в архивы по этой системе самостоятельно, архивисты выполняют свою работу быстро, оперативно и также оперативно по электронным каналам защищенной связи они отправляют ответы на запросы пенсионного фонда, соответственно, территориальное отделение. И это позволит нам и сократить сроки назначения пенсии, исполнения таких запросов социально-правовых в архивах. Это позволит нам улучшить качество работы архивистов, безусловно, потому что сократится количество времени, которое уходит на все эти технические вещи, а больше архивисты будут углубляться в архивные документы для того, чтобы оперативно и качественно ответить на запросы, связанные с пенсионным и социальным обеспечением наших граждан. 2019 жылда архив хезмәте районның финанс бюджет палатасы белән Татарстан Республикасы архивы уздырган конкурста җиңү яулап 500 000 сумлык сертификатка ия булды. Бу суммага архив эшләрен штрих-кодлау буенча программа барлыкка китерелде. Аның авторлары кунакларга эшнең ничек башкарылуын презентация рәвешендә тәкъдим итте. Яңа елның матур вакыйгалары сафы туллана бара. Шыңгарларга сөйенеш өстенә сөйенеш. Авыл башында хәзер өр-яңа административ бина балкып утыра. Каршы якта мәдәният йорты. Биредә дә зурдан кубып ремонт үткәрелде. Яңалыклар турында тулырак Әлфия Мөбәрәкова сөйли. Шыңгар авылында җирле үзидарә бинасы шактый тузган иде. Көн сайын дистәгә якын кеше үз гүзерен җиткерергә килә торган урын киң матур чиста булырга тиеш. Анысы бәхәссез. Инде менә шыңгарлылар бу бәхеткә ирештеләр. Әле безнең бу здание белән генә шикләнеп калмадык. Бүгенге көндә безнең дом культурабыз капитальный ремонтка эшләнеп бетте. Бүген анда да ачылу тантанасы булачак. Әле бу алар гына да түгел, бүгенге көндә дә без 2 ел эчендә без 13 штук аритмия домнар эшли алдык. Анда безнең яшь белгечләребез урнашып бара. Бүгенге көндә дә 7 штук тапшыру алдында. Аннары безнең яңадан 20-80 программасы нигезендә яңадан үйләр эшләнеп килә. Яңадан әле 21 елда безнең яңадан үйләр эшләү планда тора. 10 штук аритмия дом алла бирсә, яңадан 6 яшь барыбыз чиратка басырда бүгенге көндә. Әлеге бинаны тантаналы төстә ачу өчен Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннаханов, башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов һәм башка җитәкчеләр килде. Ишеккә сузылган ал тасма киселде. Бинаның эченә үттеләр. Мондагы барлык уңайлыкларны күрү, бинаның бик тә сыйфатлы итеп төзелүе күңелгә бер рәхәтлек өстей. Барлык эш гамәлләр кеше мәнфәгатьләрен кайгыртып, сорау тәкъдимнәрне үз вакытында хәл итәргә юнәлдерелсен иде. Шул ук көнне Шыңгар авылының 2 катлы зур мәдәният йорты капиталь ремонттан соң үзенең ишекләрен ачты. Җитәкчеләр әлеге бинага юл тотты. Ишектән керүгә аларны Кыш бабай каршы алды. Авыл халкына шушындый күркәм бинаны заманчалап, ремонтлап биргәннәре өчен җитәкчеләргә зур рәхмәтләрен җиткерде ул. Һәм бу салкын кышта аякларыгыз җылыда йөрсен диеп, җын йокбашлар бүләк итте. Рәис Нургалиевич һәм аның командасы һәр бүлмәне карап, эшкә бәя биреп үтте. Хәзер мәдәният йортының 2нче катында музей да эшли башлаган. Әлеге залны яңа экспонатлар белән тулыландыру өчен киң эш алып барыла. Авыл халкыннан үткәннәрдән сакланып калган кадерле әйберләрне музейга алып киләләр. Һәр бүлмәдә үзешчән сәнгатьтә катнашучылар. Шыңгарлылар җырга, моңга хәвәс халык. Алар гөрләтеп эшлиләр, матур итеп ялда итә беләләр. Ә менә зур залда Мирас ансамбле кызлары каз канаты сызыра. Кичләрен алар әнә шулай клубка килеп, күңел ачалар, бер-берсенең хәлләрен белешәләр. Кирәк икән ду китереп биеп тә алалар. Бу безнең Мирас фольклор коллективы. Аның җитәкчесе безнең директорыбыз Фәридә Хәйдар кызы. Biz bu kollektiv белән койларга гына бармадык, нинди генә җирләрдә катнашмадык, үзебезнең татар халкының юллары, гырыф-гадәтләре белән. Хәзерге вакытта да менәләр каз канаты җырын җырлыйлар. Без аны бәләкәй вакытта үзебез елгаларда җырлыйдырыйк. Мәдәният йортының яңалыгы сезнең нәрсәсендә
Мәдәният йортының шушындай матурлыгыннан бүтән кеше безгә көнләшеп карыйдыр дип уйлыйм. Шушы безне шушы патша бикәләр генә йөри торган юлдан йөриләрдер дип без моңа бик шат, без моны бик күптәннән көттек инде. Кая гына керсәк тә җылы, рәхәт. Балаларыбыз теләп киләләр, әбиләребез, апаларыбыз рәхәтләнеп күңел ачалар. Районыбызның иң өлкән кешесе Ыйыт авылында яши. Шушы көннәрдә Хәкимә Әби Закирова 104 яшен тутырды. Аны туган көне белән котлап, район җитәкчелеге өенә килде. Иң кадерле кунаклар, балалар, оныклар әйләнәсендә бәйрәм бик матур төсмер алды. Гадәттә кешегә теләгәндә 100-гә кадәр яшә диләр. Бу яшькә җитү ул инде буй җитмәс хыял булып тоела. Ә менә бүгенге язмабыз Юрайы Соба районының Ыйыт авылында яшәүче Хәкимә Әби Закирова шушы көннәрдә үзенең 104 яшен тутырды. Әбекәйгә һәммәбез дә Субханалла дип кенә карыйбыз. Ул бит әле моңа кадәр тулы канлы тормыш белән яшәде. Зихене бик шәп аның, хәлен белергә килүче һәр кемне таный, аның белән рәхәтләнеп сөйләшә. Ә менә бу соңгы атнада кәефе бераз төшкән, гел ятып кына тора икән. Кәйесі түшіртәмейме, қозмайы салып, әмнары бұтқа пішіріп ашатам. Геркулес инде. Илі не яратадыр, кекіс кебекте қойтадыр. Аны ең бірінші алып ашыдыр енді, сөйән ашыға бет енді. Әне башта нені ашындық, қаш аша енді дейтірған ем, бұтқа аша дейдір ем, шуң ашыдыр ем, оны юта алмайым де қызынды, юта. Менә 104 яшькә кадәр җиткән әбиләрне, әниләрне тәрбияләүнең сез үзегез ысулларын табасыз инде шулай бит. Аллага шөкер, башта бик курыккан ем әлфия, шундый курыктым ем. Белмим бит, менә хәзер үзем медсестра да, үзем врач та давалыйм. Әнә кан басымы күтәрелсә, тагы дару эчертәм. Әнә шулай яшь баланы баккандай тәрбияли Зөлхәбир апа әнисен. Әнидән дә кадерле кем бар бу дөньяда? Хәкимә әби 1917 елда Кибәхуҗа авылында туа. Буй җиткән кыз Ыйыт авылы егете Шәмсе Мөхәммәдкә кияүгә чыгып 10 бала таба. Малайларның гомере кыска була. 6 кызы белән горурланып яши әбекәй. Менә ничә еллар инде без аны туган көне белән тәбрикләргә барабыз. 6 кызының 6-сы да әби янында бөтерелеп йөри. Инде үзләре күптән әби булганнар. Әнинең туган көненә килдек. Әнигә тагы да сәламәтлек телибез әле. Биргән гомерне яшәргә язсын инде, Ходай биргән гомерне. Әйе. Яшь киләсезме? Әнигезнең хәлен белергә. Килгәлибез, Аллага шөкер. Румшимәдә торабыз, Сәшәр районында. Әйе. Киләбез инде. Мин әни хәтерлим, менә кунаклар кайтадыр бик күп. Мигә кичкенә вакытта. Кышка кергән саен базга йөгереп төшәдер. Сөт, смета, менә шунысын хәтерлим. Ничек түзгән ул аяклар? Бүтән нәрсәне үзе әзерләп, үзе йөгерәдер. Минус сайын базга төшеп, минус сайын кунак сыйлап, бездә бик күп кунаклар кайталар. Вообще ничек өлгергәндер. Хәзер бүтән нәрсә өйдә, өлгер алмыйбыз. Әни шекелдән уңган кешене белмим. Безнең әни бик сабыр, бик уңган, бүтәнебезнең чәче озын иде, мунчага кирип тарап, бүтәнебезне юындырып, бик сабыр, бик әни, бик ми булды безнең. Безгә бер тырнак белән шиертмәде, бер кышкырмады безгә. Рәхмәт аның өчен. Бик әйбәт булды. Хәкимә әбинең тормыш юлы калын китап итеп язарлык. Илдәге барлык авырлыкларны үз җилкәсе аша үткәргән ул. Колхозлашу эшере, ватан сугышы, сугыштан соң илне торгызу, динсез еллар аның башыннан үткән. Хәкимә әби гомер буе баш күтәрми эшли. Тормышын кили, туганнарын ярата. Әнә шуңа күрә дә аның үзен дә зурлап яшиләр. Бу безгә бүтән ягы белән бик кадерле. Сез аның кайсы сыйфатларын бик яратасыз? Бүтән сыйфатын да яратам. Ул килсәң дә, китсәң дә, рәхмәттән башка, саулыктан башка, сәламәттән башка бүтән бер нәрсәдә аның иң яхшы сыйфатлары, алар барсы да шундый. Бүтәнесе дә.
бүтін қызлары да. Салават, менә илер салганда бик булышты диләр әбинең кызлары. Аллаға Ничек вакыт таптыгыз? Аллаға шөкер, Аллаға шөкер. Килдек, кисәсе агачларны кисеп, тамырларын алып, Гөлшәшәк, минем хатын Гөлшәшәк белән тырыштык инде. Туган булгач эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Әбигә үзенә тиешле гомерне яшәргә, Ходай күпме гомер биргән, яшәргә инде. Әниле булу ничегрәк инде? Бик рәхәт әниле булу, әле әни дип кайтабыз, менә ул исән дип аның янына кайтабыз әле без. Рәхәт әле әниле булу. Әни дип әйтеп кешем булса, бит инде ул рәхәт. Менә гел әнинең яшь чагын уйлыйм мин, беләсеңме, ул мине гел озатып каладыр, болыннарга хәтле. Бер язгы су вакытларында ашыга хәтле озата барды ул мине. Моннан күрегә хәтле судан чыгарып калды. Менә шул вакытлар гел искә төшә. Гел шуларны менә, гел яшь чагын уйлыйм мин аны. Мәктәпкә барганда гел 2дән чәчемне өреп җибәрәдер ул миңа. Аларында хәтерлим мин аның. Әни синүргә чыкмый чәчләрем рәхәт әйбәт булып тора дип әйтәм бит. Хәзер дә гел яшь чагын уйлыйм мин аның. Гел менә гел шулай йөзсен дигән теләктә торам мин аңа гел. Гел менә әле 100 яшендә дә аркасын нигә куядыр, да торбага куядыр, да гел сөйләшеп. Телефонны алып сөйләшәдер. Мен әйтәдер. Кызым гел шалтырат яме. Син безнең хәлне гел белеп тор. Минут эчендә нәрсә булуы бар. Шулай дип әйтәдер. Иртә кич шалтырат син безгә дип. Әйтәдер, гел шалтырат яме дип. 17 ел гомерен ул дөм сукыр килеш утыра. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов Хәкимә әбине 100 яшы белән тәбрикләргә баргач, Хәкимә әби, сиңа нәрсә кирәк дип сорый. Күзләрем күрми шул улым. Бу якты дөньяны бер күрәсе иде ди Хәкимә әби аңа. Рәис Нургалиевичнең тәвәккәллеге белән 100 яшьлек әбинең күзләренә операция ясыйлар. Һәм ул уңышлы үтә. Менә шундый мөгъҗиза. Әби күрә башлый. Район башлыгы ел сайын әбигә үзе сораган әйберләрне бүләк итеп тора. Быелгы бүләк газ плитәсе. Әбинең 104 яшьлеген тәбрикләргә Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, оештыру бүлеге мөдире Марат Кәримов, Шыңар авыл җирлеге башлыгы Алмаз Гарипов, Туган як җәмгыяте җитәкчесе Илфат Мөхәммәтовлар килделәр. Хәкимә әбигә бүләкләр, күчтәнәчләр, җиләк-җимешләр китергәннәр. Узак яшәүнең сире нәрсә икән? Барыбыз да моңа җавап эзләй. Асрауга җавапны әбинең тормыш юлы үзе әйтеп бирә. Кешеләрне ярату, хезмәтне сөю, гайбәт сөйләмәү, изгелекләр кылу, Аллаһы Тәгаләне зурлау, динне данлап яшәү. Тормыш юлын Хәкимә әби кебек үтсәң икән ул. Җир шарын бергә саклыйк. Шушы исем астында игълан ителгән рәсем бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Анда районыбыз мәктәпләре укучылары экологик вазгыятьне үз күз алулары белән төсле буяулар ярдәмендә кагаз битендә яктырттылар. Һәр төрле конкурста укучылар бик теләп һәм яратып катнашалар. Җир шарын бергә саклыйк дип исемләнгән конкурска район мәгариф учрежденияләре һәм җирлекләрдән 184 эш кабул ителде. Аны Бердәм Россия партиясының Яшь гвардия, Бөтен Россия иҗтимагый оешмасының Саба җирле бүлекчәсе үткәрде. Бүген җыелган 184-тән артык рәсем безнең бүген бирдә җыелды. Монда безнең инде мәктәп укучылары, авыл яшьләре һәм инде Корсабашның коррекцион мәктәбе укучылары бик актив катнаштылар. Биредә менә күреп торасыз төрле стильдә ясалган рәсемнәр бар һәм инде бүген менә безнең жюриның төп максаты шушы яшь категориясына бүлеп безнең шушы рәсемнәргә урын бирү, аларга бәя бирү тора. Безнең бүгенге бәйгенең яшь категориясе 3-кә бүленә. Ул безнең 7 яшьтән 11 яшькә хәтле, 11 яшьтән 17 яшькә хәтле һәм 17 яшьтән 35 яшькә хәтле аралыкта безнең яшьләр һәм балалар шушы конкурста, шушы бәйгедә эшләрен безгә тапшырып, инде без аларга бәя бирергә тиеш булабыз. Ясалган рәсемнәрне жюри зур игътибар белән карап чыкты. Барысына да һөнәри күзлектән бәя бирергә тырышты.
На этом конкурсе дети проявили себя со всей своей способности, все свои возможности показали, свой талант и столько работ, что очень сложно прям будет нам оценивать, но мы постараемся. Менә нәтиҗәләр билгеле. Кояшлы балаларның якты эшләре номинациясендә Курсабаш интернат мәктәбеннән Полина Кадырова, Рамиля Хамидуллина, Соба интернат мәктәбеннән Эмиль Сафрановлар лауреат булдылар. Дипломантлар исемлегенә Курсабаш интернат мәктәбеннән Василий Попов, Руслан Галиев һәм Салават Шәмсиевларның исемнәре язылды. Иҗады якын килү номинациясендә Измә мәктәбеннән Әминә Газизова, Тимершык мәктәбеннән Зифа Фатихова, Соба балалар сәнгать мәктәбеннән Сәйдә Шур Филиппова һәм тагын 17 укучы җиңү яулады. Укучыларның рәсем конкурсында шулай актив катнашулары гаять күңелле күренеш. Алар рәсем сәнгате аша җир йөзендәге экологик хәлне ачып салалар, киләчәктә чисталыкны булдыруны беренче планга куялар. Ә хәзер спорт темасына бер хәбәребез. Хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре ир-ат командалары арасында мини-футбол буенча Соба муниципаль районы чемпионатының район этабы төгәлләнде. Финал уеннары Шәмердәндә узды. Залга футбол уйнаучылар да, жан атарлар да күпләп җыелды. Уеннарның финал туры булгач, бүген мәйданның утлы табадай кызасын һәркем аңлады. Сезонның иң көчле командасын ачыклау өчен бик матур уеннар булды. Көчләр әле тигезләште, әле зур аермалар белән алга ыргылды. Беренче эшлекне дә капкага кергән туплар хәл итте. Шулай итеп, мини-футбол уеннарының район этабы җиңүчеләре булып, Явлаштау авыл командасы танылды. Икенче баскычта Соба тәрәзәләре егетләр урнашты. Үшінші призерлар Собагаз командасы. Сезон дәвамында футбол кырында үзен бик нык яктырткан егетләр дә игътибарсыз калмады. Иң яхшы уенчы номинациясында Соба тәрәзәләре командасыннан Алмаз Әбубакиров, Явлаштау командасыннан Озат Газизуллин, Собагаз командасыннан Илнар Хәсәнов бүләкләнде. Иң яхшы капкачы исеме Шәмәрдән магистраль газ үткәргечләр линия идарәсе командасыннан Рәмиз Шакировка бирелде. Шушы командадан Артем Владимиров тамашачылар симпатиясы махсус призына ия булды. Бүләкләүдә башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов катнашты. Ул һәр җиңүчегә, призерларга дипломнар, мактаулы грамоталарны тантаналы шартларда тапшырды. Бу атна менә шундый яңалыклары белән үтеп бара. Вакыйгаларның нинди бурылыш алуын сез безнең киләсе чыгарылышларыбызны карап белә алырсыз. Экраннардагы сылтамалар аша кирип, Соба телевидениесенең эшчәнлеген күзәтү мөмкинлеге дә тудырылган. Реклама соңында җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.